Сәлеметсіз, эфирде Татарстанның күніне-күншығыш хабарлары студияда Лилия Сәлімжанова бүгінгі программада. Шәһәр үзәгендә харабәләр халык бинаның җимерлеуен куркып көтә һәм бу проблеманы хәл итүне сорый. Шәһәрне меңләгән сальвиния, бәрхет гөле һәм петунилар бизи, яшелләндерү өчен нәрсә кымаушаулый һәм ни өчен кайбер түтәлләргә чиләкләрне кабаттан утыртырга туры килә. Урамда банк картасын таба һәм хөкем ителүчеләр эскәмиясенә эләгә. Мондый вакыйгалар гадәттә ни белән тәмамлана? Әлегегә котельня бинасы харабәләрен хәтерләтә. Бу хакта Клара Цеткин урамындагы 51-нче йортта яшәүчеләр сөйли. 10 апрель төнендә ташландык бинаның дивары җимерлә. Ни өчен бинаны тәртипкә китерә алмыйлар һәм әлеге мәсьәләне хәл итүне озак көтәргәме? Александра Крутицкая 10 апрель төнендә көчле җир тетрәүдән уяна. Иртәнгә тавышның сәбәбе ачыклана. Күрше бина җимерелгән. Корылма җир белән тигезләнгән, диварлар исә хәзер җилдән сакламый. Соңгы җимерелдән соң харабәләр гаражга керү юлында каплаган. Ангелина Миңнуллина бинаның ишлеу турында күршесеннән белә. Ул биредә 23 ел яши. Шул дәвердән алып котельник шушы урында тора. Биредә балалары булган гаиләләр күп. Аларга бу тирәдә йөрү тормыш өчен куркыныч булуы бар. Халык сүзләренә караганда, бина хосусы милектә. Башкарма комитетта әлеге мәгълүматны расладылар һәм курылманың киләчәк язмышын суд хәл итә дип ачыклык кертеләр. Әлмәттә троллейбуслар гадәти режимдә эшли башлады. Моңа кадәр подстанцияны ремонтлау сәбәпле линияга транспорт чикләнгән күләмдә чыкты. Социаль челтәрләрдә троллейбусларда пассажирлар күп булганга ишек пыяласы ватылуы турында да хәбәр иттеләр. Район башлыгы сүзләренә караганда, бүген шәһәр буенча троллейбуслар норматив буенча каралган күләмдә йөри. Көн саен бер сменада 18 берәмлек техника эшли. Баулыда яшелләндерүчеләр өчен кызу чор. Урамнарны чәчәк атучы агачлар һәм тузганаклар гына аллы гөлле төскә кертмәй. Төзекләндерү һәм яшелләндерү идарәсе хезмәткәрләре дә әйләнә тирәне матурлый. Аларның эшеннән нәрсә кымаушаулый һәм ни өчен кайбер урыннарда берничә тапкыр эшләргә туры килә. Бәрхет гөлләре, петуния, сальвиния шәһәрдә яшәүчеләрне әнә шундый чәчәкләр сөендерәчәк. Баулы Татарстанның иң яшел шәһәрләренең берсе санала. Шәһәрне яшелләндерү исә төзекләндерүнең төп таләпләренең берсе. Тимердән куеп ясалган чәчәк вазоннары урамнарны бизи зәвыктә өсти. Һәр җәй саен аларны 27-нче микрорайондагы тротуар буйларына, Энгельс һәм Калинин урамнарына урнаштыралар. Хуш исле чәчәкләр шәһәрнең төрле өлешләрендә газоннарга да утыртылды. Белгечләр эссе көннәрдә иртәнге 5-тә үк аларга су сибә. Берәүләр шәһәрне матурлауга зур көч куйса, икенчеләр исә бу гүзәллекне буза. Алар үсеп утырган чәчәкләрне урлыйлар. Андый урыннарга төзекләндерү хезмәткәрләренә кабаттан чәчәкләр утыртырга туры килә. Тирә-юнны яхшы якка үзгәртү мөмкинме? Леногорск мәктәпләрендә үсеп килүче буынга планета һәм җәмгыятьнең торышы өчен җаваплылык тәрбияләүче интерактив эко-дәресләр үткәрүчеләр бу сорауга җавапны яхшы белә. Тулайым планетаның киләчәге үсеп килүче буынның кечкенә кулларында икән аңлату Татнефтьнең тотрыклы үсер максатлары вәкилләренең төп бурычы. Эко-дәрес интерактив форматта узды. Чара спикерның чыгышлары кыска видеофильмнар, әңгәмәләр белән үрелеп барды. 5-нче сынып укучысы Озилә Кәримова әйләнә тирә турында ничек кайгыртырга кирәклеген болай да белә. Дәрестә дә өстәмә белемнәр алган. Аның классташы Нариман Сафин бүген үзе танышкан кагыйдәләрне үтәү мөһим дигән нәтиҗәгә килгән. Нәниләр социаль челтәрләргә детицур хэштегы белән дөньяның ничек яхшыртуларын күрсәтүче фото яки видео урнаштырып конкурста катнаша алачак. Җиңгән очракта кечкенә эколог Татнефть волонтеры булуга уникаль мөмкинлек ала. Баулыда шәһәр зияратларын 200-дән артык кеше тәртипкә китерде. Территорияларны җыештыру санитар экологик икоалык кысаларында узды. Өмә вакытында 30 үзбушатка чүпчәр чыгарылды. Зиратларда өмәлләр ел саен үткәрелә. Аларда шәһәр һәм район предприятиеләре һәм оешмалары коллективлары актив катнаша. Шәһәрнең иң зур үзәк зиратларының берсендә 100-дән артык кеше чисталык урнаштырды. Аграр көллият студентлары зиратка керү юлында тракторга агач ботаклары чыгарды. Иртәнге 7-дә үк биредә Алоэл компаниясе хезмәткәрләре дә эшләде. Алар агачларны кисеп, кыру үләннән чистартты, трактор төягешенә чыгарды. Әлмәт районында авыл халкы йортларда су булмаудан зарлана. Еш кына бу проблема су белән тәэмин итү челтәрендәге өзеклекләр белән бәйле. Авылларда су үткәргечләр уртача 50%-ка тузган дип исәпләнә. Авариялы участоклар булган 34 торак пункта ремонт планлаштырылган. Моның өчен 20 миллион сумга якын акча юнәлтелгән. Алар су челтәрен ремонтлауга, эшермәләр урнаштыруга, су белән тәэмин ителеш чыганакларына тоташтыруга һәм яңа скважиналар бораулауга тотылачак. Бу хакта Әлмәт муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесенең авыл җирлекләре белән эшләү буенча урынбасары Олег Шабалин район башлыгы белән туры эфир вакытында хәбәр итте. Шулай ук ул бакчаларга бер туктаусыз су сибүдә үзлекнең сәбәбе булырга мөмкин дип өстәде. Чишмәләр запасы шикле булу сәбәпле су калкулыкта урнашкан урамнарга барып җитә алмый.
Элмет шәһәр суды мәктәп янында банк картасы тапкан 16 яшьлек егеткә карата эш карады. Берничә көн дәвамында егет аннан 4000 сум акча тоткан. Зыян күрүшегә акчаны кире кайтаралар. Ике якта килешәм, җинаи эш туктатыла. Гомумән алганда, Элмет районында банк карталарыннан урлаулар саны узган ел белән чагыштырганда арткан дип хәбәр итәләр прокуратурада. Ел башыннан алып 13 очрак теркәлгән. Хукук сакчылары югалган карталарны хуҗаларына шунда ук аларны блокка куярга киңәш итә. Эшмәкәрләр бәйрәменә 20 бизнес хуҗасы һәм үз мәшһүрләр җыелды. Аны актив рәвештә билгеләп үттеләр. Бәйрәм хөрмәтенә картинг буенча ярышлар оештырылды. Бизнес вәкилләре эштән ял итәргә дә кирәклекне искәртеп үтә. Иңнәре булып кем танылды соң? 5 катнашучы старт алды. Аларның һәркайсы үз эше белән шөгыльләнә. Берәүләр үз мәшғул, икенчеләр исә кибет хуҗасы яки хезмәт күрсәтү өлкәсен үстерә. Илдар Әйүпов йөк ташу белән шөгыльләнә. Картинг белән исә профессионал рәвештә яш чагында мауыга. Финишка ул 4-нче килде, тик бу аның кәйфен төшерми. Иң мөһиме рәхәтләнеп ял итү. Ярышлар 2-нче тапкыр уза. Беренчесе 2019 елда оештырылган иде. Анда төрле яшьтәге һәм өлкәләрдәге эшмәкәрләр катнашты. 16 яшьлек үз мәшғул Әмир Минушин чемпион титулына лайык булды. Җиңүчегә акчалата бүле һәм күчмә кубок бирелде. Киләсе ярышларны хатын-кызлар арасында үткәрергә планлаштыралар. Зейда узган спартакиадада 300-гә якын медицина хезмәткәрләре катнашты. Медицина учреждениесе хезмәткәрләре җиңел атлетика, волейбол, бадминтон һәм башка спорт төрләрендә ярышты. Зәй районында медицина хезмәткәрләренең зона спартакиадасы республиканың 6 муниципаль районыннан 300-дән артык катнашучы җыйды. Энергия стадионында тантаналы рәвештә спорт чарасын Зәй районы башлыгы Разиф Каримов ачты. Ул ак халатлыларның спортта һәм медицинада югары казанышларын билгеләп үтте. Моннан тыш, медицина хезмәткәрләрен Зәйгә күченеп килергә өндәде. Стадионда медицина хезмәткәрләре җиңел атлетика буенча эстафетада ярыша. Иң элек стартка кызлар чыкты. Алабугадан килгән Шәфкать туташы Виктория Забаланскаяга йөгерүдә тиңнәр булмады. Җиңел атлетика буенча ир-атлар эстафетасында күңелле үтте. Егетләр көндәшләрен җиңәр өчен бар көчләрен куйды. Эстафетада катнашучылар финишка якынлашканда аларны тамашачылар һәм җанатарлар хуплап торды. Тамир Сүләйманов тумышы белән Зәй районыннан, әмма 2019 елдан алып Алабуга район үзәк хастаханәсендә үз карьерасын дәвам итә. Зәй стоматологы Рөстәм Әгъзәмов исә шахмат уенында катнашты. Ак халатлылар волейбол, йөзү, аркан тарту, бадминтон һәм өстәл теннисы кебек спорт төрләрендә көч сынашты. Ярышлар спорт сәламәтләндерү комплексында, энергетик мәдәният сарайының спорт залында, Зәй политехника көлөйәтендә һәм 4-нче мәктәптә оештырылды. Чара җиңүчеләрне бүләкләү белән тәмамланды. Әлмәттә Грек-Рим көрәше буенча 25-нче бөтен Россия турниры узды. Анда илне 24 төбәгеннән 238 спортчы катнашты. Ярышлар юбилейный спорт сарайында оештырылды. Көрәшчеләр арасында 2 халыкара класслы спорт мастеры, 51 спорт мастеры һәм мастерлыкка 119 кандидат бар иде. Әлмәттә 12 июньдә шәһәр пляжында триатлон ярышлары көтелә. Спорт көндезге 2-дә булачак. Ярышлар спринт дисциплинасы буенча узачак. Катнашучыларга 750 метр йөзергә, 20 км велосипедта узарга һәм 5 км йөгергә туры киләчәк. Ярышларда спортчылар команда составында да аерым да чыгыш ясаячак. 26 июньдә исә шәһәрдә велосипедта 6 ярышы узачак. Ул шәһәрнең үзәк урамыннан башлана. Әлмәттә мөмкинлекләре шикле кешеләр иҗат белән шөгыльләнү алу мөмкинлеге бирүче мәктәп ачарга планлаштыралар. Идеяга прикасаемый спектакль нигез салды. Спектакльне иҗади тәҗрибә дип санарга була. Анда сәләмәт кешеләр белән бергә начар ишетүче һәм күрмәүчеләр дә уйнады. Спектакль өчен 3 хәйрия оешмасы җавап бирә. Җәмгыятьтә начар ишетүчеләргә һәм күрмәүчеләргә матур кием дә, сәяхәт тә, спорт белән шөгыльләнү дә, иҗат та кирәкме дигән фикер яши. Моны спектакльнең авторлары һәм геройлары кире кага. Моның өстенә әле һәр кем гомерлек ярын табарга һәм тирә-юндәгеләр белән аралашырга тиеш. Әлеге спектакльнең нигезендә гади кешеләрне гадәти булмаган хәлләргә юлыгуын сурәтләүче тормыштан алынган 5 тарих ята. Ишетү һәм күрү сәләтен югалту кеше өчен бик авыр. Андыйлар 5 сиземләү органның икесеннән мәхрүм. Бары тик тәм тоялар, ис сизәләр тотып карый алалар. Спектакль 50 тапкыр сәхнәгә куелган. Ул берничә дәрәҗәле театр премиясе номинанты. Шуларның иң мөһиме Алтын битлек. Спектакльнең халыкара версиясе дә бар. Аны Англиядә, Нидерландта, Бельгиядә һәм Францияда да күрсәткәннәр. Әлмәттә инклюзияны үстерү бер спектакль белән генә шикләнмәячәк. Шәһәрдә мөмкинлекләре шикләнгәннәргә, атап әйткәндә чукраклар һәм сукырларга иҗат белән шөгыльләнү өчен махсус мәктәп булдырырга ниятлиләр. Инклюзион үзәгендә шундый 9 мәктәп бар.
Татарстаннан күня күн чығышында болған оқиғаларыны һәр күні телекомпанияның рәсми сайтында күзетіп тұрға мүмкін. Эфирда яңғыраған барлы хабарларыны интернетте да құра була. Мұның үшін смартфон камерасы білен QR-кодыны түшіріп алып, сайтқа кіруге керек. Бірде сіз барлық топшырулар қызықлы мәліметтер білен таныша аласыз. Өзіңізге бұрышыған сұрауларына юлла мүмкінлігі де бар. Экранарда көрген номер бойынша WhatsApp-та хабар қалдырыңыз. Бүгінгі мен шулар, мен сізің білен сау болашам, есен емен болыңыз.